Selam. Senin bilen Uramda kanalı hem biz Kazan uramlarındaki sıraştırılarını devam ederiz. Bugünkü tema Tataristan. Bizning 5 so'rovga da dürüst javob bergan kishiga bizdan super priz ketdik. Меня фамилия Азятулина Элина. Мен оқимын университет управления ТИСБе. Нурланурова Галина. КФУ, реклама и связь с общественностью. Ханвиза Абубекерова. Пенсияда. Ага. Исем фамилияңыз нече була? Рахим Валян. Министерство молодежи. Сулейманов Альберт Глимханұлы. Ага, нече яш sizga hozir? Менің 69. Сәлем. Bildos, Sadıkov, Нече яш дидегез әле? 84 yaş. Иң беренче шундый сорау. КамАЗны кайсы шәһәрдә чыгаралар? Білмеймін. Камаз набережный Челнада енді. Дұрыс. Да. Нижнекамскийда. Yok. Челныйда. Қазір Нижнекамский. Yok. Набережный Челнада. Дөрес. Иң беренче сорау. КамАЗны кайсы шәһәрдә чыгаралар? Яршалы. Дөрес. Kamazı Çalныda geliştirelim. Дөрес. Набережный Челны. Дөрес. Челны. Дөрес. Яршалы. Дөрес. Икенче сорау Татарстандагы иң зур шәһәр. Казан. Казань, по-моему. Дөрес. Kazan. Казан. Дөрес. Казан. Дөрес. Казан. Дөрес. İlk Kazan elbette. Deriz. Milyondan artık. Әйе. Казан. Дөрес. Казан. Дөрес. Татарстанның флагы нинди төсләрдә? Зәңгәр. Зәңгәр, қызыл, ақ. Татарстан флагы. Яшел. Зеленый, зеленый, белый, красный. Вот затрудняюсь, наверное. Яшел, ак, кызыл. Дөрес. Kızıl, ak, yeşil. Яшел, ақ, қызыл. Дөрес. Яшел. Кызыл. Ак. Дөрес. Яшел, ақ, қызыл. Дөрес. Татарстан флагында нинди төсләр бар? Kızıl, ak, yeşil. Дөрес, рәхмәт. Bana ay kirek yandı. Koymadılar şimdi. Ақ, қызыл, яшел. Дөрес. Яшел, қызыл. Һәм Ақ, дөрес. Эчендә бәрәңге, тышында камыр булган ризык. бәлеш. Бәлештә бәрәңге генәме соң? Бәрәңге ит. Ә бәрәңге генә булган. Бәрәңгені болған. Қыстыбы. Üç пошмактыр енді. Анда ит та бар. Ә безгә бәрәңге генә булганы кирәк. Пирожки с картошкой мı? İçinde berenge, taşında. Üç pişmak. Анда ит та бар. İtte var üç pişmak. Юк, шушмакта ит бар. Ә безгә ит булмаганы кирәк. Бәрәңге генә. Berenge bilen. Yok. Kıstıbı. Дер. Пішмак. Юк. Бәрәңге генә. Бәрәңге тәгәсі. Әйе, туры килә. Тагын нинди ризык булырга мөмкин? Күп бит инде андый ризыклар. Бәрәңге генә и тышында камыр безнең татар халкында. Сез бәлки дөрес. Әйе. İçinde. Бәрәңге генә. Тышында камыр. Üç pişmak. Бәрәңге генә. Беренге генә. Қазір кыстыбы. Дөрес. Эчендә бәрәңге, тышында камыр булган ризык. Қыстыбы. Kıstıbı. Дөрес. Бер сорауга дөрес җавап. Şenge. Так. Эчендә бәрәңге генә, тышында камыр. Кыдан башлана. Нәрсә? Знаешь? Юк. Ә нинди татар халык ашларын яратып ашыйсыз? Пішмак. Тагын. Шәк-шәк. Ага. Әлеш, губадия. Һәм Білмеймін. кыстыбы иде бу. Блин. Киләсе. Ішінде бәрәңге, тышында Камыр. қамыр. Пәрәмеш. Тагын нәрсәләр булырга мөмкин? Анда бәрәңге генә аның эчендә. Бізде пәрәмеш пішерелер. Тагын? Күзекмәк. Әйе, Кыстыбы, дөрес. башка. Дөрес. Һәм безнең 6 ноябрь көнне Татарстан халкы ял итә. Нинди уңайдан ял икән безнең? Din konstitusiya. Дөрес. Ну, день yok, ne? Hazretim.
Дин Конституция Татарстан. Дөрес. Бер сорауга җавап бирдегез. Мен білуімше конституция күні бар дейш. Аха, рәхмәт сезгә бик зур. Сез безнең 3 сорауга дөрес җавап бирдегез һәм безнең конфет та бар әле. Ашыкмагыз. Халы бар дуслығы. Ансы дүртесе. Алтысы. Татарстан күні. Татарстан көне дип әйтеп булмый, ләкин анда бер сүз бар тагын. Татарстан нәрсәсе көне? Юк. Татарстан ойырылған дед. Білмейм. Яхшы. Татарстан конституциясы көне. 6 6 ноябрьдә бәйрәм. Нинди бәйрәм икән? Дин Конституция. Дөрес. Өлкәннәр көне димме? Юк. Юк. Ярый, алайса, рәхмәт. Белүебезчә, 6 ноябрьдә Татарстанда ял көне. Без ял итәбез. Бу көнне нинди бәйрәм икән? Bu konstitusiya. Дөрес, котлыйбыз сезне. Сез безнең 5 сорауга да дөрес җавап бирдегез. Хәзер Син дә ял итәсеңдер әле, әйме? Наверное. Дүртесе нинди бәйрәм? Дүртесе дә бәйрәм, алтысы да бәйрәм ноябрьдә. Там как-то вот с государством связано. Без ял итәбез, димәк, ләкин ни өчен ял иткәнебезне белмибез, әйме? Димәк, 6 ноябрь көнне Татарстан конституциясы көне. 6 ноябрь ял итәбез без. Нинди бәйрәм? Дөрес. Сез безнең ничә сорауга дөрес җавап бирдегез? Бөтенесенә дә дөрес җавап бирдегез. Бишесенә дә. Рәхмәт сезгә, бик зур супер приз сезнеке. Менә сезгә супер приз, котлыйбыз сезне. Мирау Батыр, син татарча беләсеңме? Белмәсәң, хәзер өйрәтәбез.